Минең өчен атай иң якын кешеләремнең береһе. Ул акыллы, тырыш, кыю. Атай ул безгә терәк, таяныч. Уның янында без үзебезне ышанычлы тоябыз. Әсәй кеүек атай да берәү генә. Ул иң көчле зат. Минең атаемның исеме Радик. Гаиләле баш бала. Шуңа ла бәләкәйдән эшкияр булып үсә. Һәм безне дә шуңа ла өйрәтә. Атай минең өчен иң беренче ул якын дуст, миңа кәңәш бирүче һәм һәр вакыт минең якта булучы кеше. Минең атаемның исеме Илһам. Ул бик юмарт, акыллы, уңган һәм бик шәп кеше. Минең өчен атай ул минең тормышымдагы иң якын, иң кадерле кешеләрнең береһе. Минең атаем бик акыллы, эшсән, күңелле кеше. Ул 5 тел белә һәм мин уның белән хокланам һәм горурланам. Мин уның менән бергә ашарга пешерергә яратам. Йәгеһен без бергә һәү инәбез, ә кышкыһын саңгыла йөрөйбез. Минең атаем акыллы, көчле рухлы һәм әдәпле. Ул бик шат күңелле кеше. Әсәем эштә булганда без атай менән бергә ашарга пешерәбез. Ял көндәрендә баскетбол, бадминтон, ә кышын хоккей уйнайбыз. Ул мине машинала йөрергә өйрәтә. Мин атаем менән магазинга йөрергә, машинала йөрергә һәм урманга йөрергә яратам. Мин атаем менән китаптар укырга, Өфе буйлап йөрергә яратам. Ул миңа һәр вакыт файдалы кәңәшләр бирә, укыу менән ярдәм итә. Атай, мин һине Атайлар көне менән котлайм. Һин минең таянычым, терәгем. Байрам менән, атай. Һәм мин үземнең атаемды ошондай матур байрам менән, Атайлар көне менән котлагым килә. Атай, мин һиңа ныклы һаулык, озын гомер һәм бәхет теләйм. Атайлар көне менән. Атай, һин самый лучший. Һине Атайлар байрамы менән котлайм. Һин безнең горурлык. Мин, Әминә һеңлем һәм әсәй һине нык яратабыз. Байрам менән. Дөньядагы барлык атайларны һәм иң беренче үземнең атаемды байрам менән котлайм. Ныклы һаулык, эшләреңдә уңышлар һәм иң яхшы теләкләрне җиткерәм. Байрам менән, атай.